Чираттагы кытлау сәламебез Евлашева поселогына аша. Бүген үзенең 46 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хамбикова Раилә Махмуд кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Раил, кызлары Алсу һәм Әлфия, әнисе Равилә, абылары Илдар һәм Ильяс, киленнәре Нурсинә һәм Галия кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Мине бәхетле итүче, балаларымны назлы әниле итүче, туганнарыбызны сабыр кардәшле итүче, дусларыбызны якын туган итүче илаһи затым минем. Кабатланмас гүзәл бәйрәмең котлы булсын. Тормыш юлларымда сине очратуыма мин язмышыма бик рәхмәтле. Ә инде безнең кавышу көнебез гомеремнең иң бәхетле көне булгандыр. Шушы көннән алып минем сиңа булган хисләрем канатлар шикелле ныгый гына бара. Кеше буе җитмәслек биеклекләргә күтәрделәр. Мин сине бик яратам. Шул яратуым белән яшим. Дөньяның тәмен, тормышның ямен табып яшним. Мин сине сөям җаным. Меңнәр арасында бердән берем. Синдә җаным минем киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урылап алучы. Меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Гап-гади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Алдагы көннәрдә дә тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның янәшәсендә бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта балам диеп җылап өзелдең. Котлы булсын матур туган көнең. Алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит, рәхмәтләр. Өзелеп сине сөйгән баладан. Кадерле кызыбыз, яраткан һәм бар яклап та өлгебез булган сеңлебез. Рөхсәт ит сине шушы матур туган көнең белән котларга. Син җитәрлек биеклекләр алып, яратылган хатын да, газиз әни дә, сөекле бала да, шын җан кардәше дә, тугрылыклы дус буларак та аталырга мөмкинлегең бар. Без бик горурланабыз да, шатланабыз да синең өчен. Һәр вакыт хәлегездән килгән кадәр бар яклап ярдәм итеп, вакытыгыз чыккан саен һәр бәйрәмнәргә туган өегезгә кайтып, безнең җаннарыбызны җылытасыз. Яшәргә көч һәм дәрт өстисез. Аллаһ Тәгалә сезне һәр вакыт фәрештәләр канаты астында йөртеп, бар бәла-казалардан, шир-сырхаулардан да сакласын. Уңышлар һәр яклап сезне әйдәп барсын. Без сине, балам, бик яратабыз. 46 тулды кызыбыз. Бу олы сан түгеллә. Әмма никтер күзебездән бүген яшьләр түгелә. Синең өчен шатланышып, елаган яшьләребез. Имин узсын бүгенгедәй алдагы көннәрегез. Синең төсле балаларың кабатласын үзеңне. Вакыт җиткәч, оныкларың шатландырсын йөзеңне. Киявебез белән икәү гел янәшә булыгыз. Бүгенгедәй күгәрчендәй тик гөрләшеп торыгыз. Котлы булсын туган көнең. Бездән теләк кабул ит. Бүгенгедәй сылу булып, 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Раилә Махмутовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.
Бүген шешке бүләк итмим сиңа, бүләк итәм жаным жылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.